Менә мин соңгы вакытта нишендер Тукайның фаҗига белән сугарылган шигырьләрен еш укый башладым, шуларга туктала башладым. Ләкин мин ул шигырьләрне фаҗигаи шигырьләр дип әйтмәс идем. Чөнки Тукайның рухы үлгәнче сынмый, ул көрәшче рух. Ул бары тик әрни. Үзенең рухи кеше белән сүнеп баручы физик кешенең тәңгәл булмавыннан әрни. Үзенең көрәштән тиздән читләшәчәген сизенә. Ләкин Тукай бер вакытта да көрәштән читләшмәде. Шигырьләрендәге әрнү безнең йөрәкләрдә дә, безнең күңелләрдә дә көрәш кеше уята. Без ул шигырьләрне укып, үзебез өчен генә, халкыбыз өчен үзебезнең кешебезне генә көрәшкә бирмибез. Без Тукай эчендә көрәшкә күтәреләбез. Күп җыланнар сызгырып читтән карыйлар бәхтемә. Бырыла-сырыла бәхетләр үрмәлиләр тәхтемә. Аз кеби бу зөлмәт баскан тормышым йортын минем түзмиләр бит бер генә яктан ачылган яктыма. Үзләре сүздән түбәннәр, күзләре тездән түбән. Эт кеби һаулап яманым, күз йомалар яхшыма. Дөньядан туйдым, өмитем югалар күпсенсә дә. Тик карагыз, мин үлгәчтен типмәсеннәр нәхшемә. Зур җаным сөйми җиһанны, чөнки бар дөнья фана. Анда тормакка һәвәслек берлән ваклар мөптәла. Ачык йөз берлән алам каршы авырлык, авыруын. Чүпкә дә саймыйм йөрәккә кап-кара кан саулуын. Азмы какканны вә сукканны күтәрдем мин ятим. Азрак үстерде сыйпап тик маңлаемнан милләт.